Сіз яратқан тамашашыларыбыз. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Бүгенге тапшыруда сезне эстраданың кайнар яңалыклары, кунакларыбыз белән әңгәмә генә түгел, хит парадның грандиоз нәтиҗәләре дә көтә. Шуңа күрә телевизор экраннары янына якынрак урнашыгыз. Без башлыйбыз. Илгизәр Исламовның август айында булачак ялы көтмәгәндә июль айына күчкән. Хатыныма ял бирделәр дә, мин дә эштән сорадым ди Илгизәр абый. Шулай итеп, Исламовлар гаиләсе Оренбург якларына юл тоткан. Тозлы күлдә коенабыз. Буыннарга бик файдалы диде җырчы. Матур яллар сезгә. Мәктәп юлында балачагының таугы мизгелләре истәле бүгенгедәй истә күңелләрдә гөрләвекләр генә гомерләрдә инде бишет истә. Шушы хыялымда җилкәнле корабларга карап истәле, истә, һаман истә йөгершеп үскән балачаклар. Без бит авыл малайлары фанатылар. Истәле, истә, һаман истә
Безнең хуҗабикәләребез кышка әзерлек белән мәшгуль. Каян беләсез дисезме? Инстаграмнан әлбәттә. Әйтик, автор башкаручы Гөлфия Шавалиева кыяр тузлаган. Нәрсәнең һәм күпме күләмдә икән барысын да тәфсилләп аңлаткан, хәтта видеосы да бар. Үзенә кереп карарсыз. Ümitlenip seni kütem, bir uçraşırız әлі. Sağınularına basa alған, сүзләр табарсың яме. Sağınularına basa alған, сүзләр табарсың яме. Aylarda sen qaylarda, yolların qayaqlarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Gözlerime doğru qarab, məhəbbətlə ağlarsın. Sensiz nişik yaşargədim, bəğir üzüb soruysın. Sensiz nişik yaşargədim, bəğir üzüb soruysın. Qaylarda sen qaylarda, yolların qayaqlarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Миңа үткен юлларыңны яктыртсын якты йолдыз. Бик сирәкләп очрашуының минутын кадерлибез. Бик сирәкләп очрашуының минутын кадерлибез. Qaylarda sen qaylarda, yolların qayaqlarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Bir uçraşıq әлі дейсің, şuşa yəmli aylarda. Альбина Абрамова әнисенең туган ягы Түбән Кама районы Түбән Чаллы авылында ял итә. Авылда рәхәт, саф һава, кызым һәм туганнарым белән бергә рәхәтләнеп ял итәбез, диде Альбина. Şunu yarattu bilen yanıp yaşayım, yüreğimde suyu yalqını. Jırları
Яшырын батырын түгел Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар атнасына берничә көн мәҗлес алып бара. Һәр җирдә үзенә күрә бер матур гырыф-гадәтләр саклана. Мәсәлән, Нижгарда Шигелдәк дигән йола бар икән. Яшьләр дә бәйрәмне үз яласына нигезләнеп, матур иттереп үткәрә ди Рамил. Гырыф-гадәтләрнең саклануы күңелле күренеш. Килешәсездер. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Saklarımın isimde aman süzülerinde basıman. Узакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. Син миңа, миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. Еллар иртә була, алмас саклармын күңелемдә. Ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Татар эстрадасында күп кенә артистлар шелтәрле бизнес белән шөгыльләнә. Айгөл Закирҗанова да шундыйларның берсендә эшли икән. Бу көннәрдә Айгөл эш буенча Пермь өлкәсенең Барда районына барган һәм бик канагать булып кайткан. Менә шундый уңган тәвәккәл кешеләргә сокланам инде мин. Dünya diler tügerek, яшик диләр бергәләп. Күп вакыт алай булмый, язмыш бит бездән тормый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, üzülür jipni tartып.
Бақыт билер түгәрәк, китә ул да тәгәрәк. Йөрәкләр дөрләп янмый, сөюгә урыны калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Өзелер җепне тартып. Тормыш түгел йөзмәслек, сынау бирмәс түзмәслек. Кояшта чыкмый тормый, болыт таралмый калмый. Рәнҗемә миңа балам, булмады башка чарам. Кай вакыт шулай тормыш, Алла бүтән борылыш. Нидер була арада, тотып калмый балада. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Вакытны сузу артып, өзелер җепне тартып. Вәсилә Сафина да җиң сызганып кышка әзерләнә. Кыяр тузладым, алма компоты ясадым, суган белән сарымсакларны да урнаштырдык. Тиздән бәрәңге алырга да вакыт җитә. Кыскасы, көзгә эш арта ди Вәсилә Сафина. Аның каравы, кыш буе уңышыгызның рәхәтен күрерсез, Вәсилә ханым. Üstündəgi aq gülməgən bikiləşə yüzüngə. Әйтелми қалған сөзімнен ишек силим өзіңə. Сағынам үзіліп яшьлігім ураннарын, адаштырса иде қабат сапсыйы бураннары. Сағынам үзіліп яшьлігім ураннарын, адаштырса иде қабат сапсыйы бураннары. Güllər suda tiksiyövüm sönmeydə, sürülmeydə. Saqlarımın seni qədirləb məngügə yerəgimdə. Sönman sarğan qara yıraq yürekə yarağına. Sönmeydirğən utlar yaqdın yanada yanağına. Sönman sarğan qara yıraq yürekə yarağına. Sönmeydirğən utlar yaqdın yanada yanağına. Kiri qaytmaydilar sular urga oqsada. Kunda seni ko'rar edim tushdaginda bo'lsa da. Bag'rima sen menim yoshligim muhabbati. Yillar o'zg'ash qaytsin edi yoshlikning bir soati. Bag'rima sen menim yoshligim muhabbati. Yillar o'zg'ash qaytsin edi yoshlikning bir soati. Yillar
лайыклы хитта кунакта жырчы, алып баручы, укытучы, спорт устасы Илфир Жәләев. Сәлам Илфир. Исәнмесез? Ничек хәлләрең? Аллага шөкер әкрен генә. Илфир, менә синең киң кырлы талант иясе булуыңны әле генә әйтеп уздым. Синең үзеңә кайсысы якынрак күңелеңә? Иҗат, спорт, укытучы эше. Якынрак, наверное, хоккейдер инде. Чөнки җаным тәнем белән шуның белән шөгыльләнәм. Җырлау инде ул күбрәк хобби кебек дисәң дә була. Белемем буенча инде мин укытучы, шуңа күрә инде үз белемем буенча менә башлап карарга булдым. Белмим, киләчәктә нәрсә булыр, ансын инде карарбыз. Ни өчен нәкъ менә хоккей? Чөнки минем иң беренче әтием тренер. 5 яшьтән ул мине бузга бастырды. Менә теге шуып кара дип инде. Миңа ошап китте. Безнең инде менә авылдагы команданың ясап җибәрүчесе менә 60 ел элек ул минем бабайның энекәше. Ул ясап төзеп җибәргән команданы. Әти хәзер шунда тренер. Мин инде ялларда шул команда өчен кайтып уйныйм. Шәп. Үзең кайсы команда өчен җан атасың? Шул үземнең команда өчен җан атамдыр. Булай инде бары тик яхшы уен өчен уеннарны кызыксынып кына карыйм. Карап барасыңмы? Әйе. КХЛларны мин дә бераз караштыргалыйм. Син не карыйсың? Менә шул плей-офф вакытында күбрәк карыймдыр инде. Теге бүтән вакытта ничектер кичкенә бала белән хәзер вакыт тагын җитмәй, күбрәк кыз белән булырга тырышам. Әллә нәрсә теге бер-ике тапкыр барып кайтырга мөмкин инде менә уеннар. Бит инде хоккей ул кыш көне генә була, эме сезон белән генә. Әҗәй көне хоккей булмаганда нәрсә белән шөгыльләнәсең? Безнең хоккей сентябрь айында башланып китә Казанда. Бетә ул май айларында инде. Майдан соң без шул берәр ай ял итеп алабыз дагы инде. Киләсе сезонга яңадан әзерләнә башлыйбыз. Һәм инде буш вакытта җәй көннәре әтәйнәргә булышабыз кайтып. Кайсы яктан әйт. Мин үзем Теләче районының Шәтка авылыннан, тормыш иптәшем инде Зинадольский районыннан, аны беләсез. Менә шул ике якта без инде җәй көннәрне йөрибез инде. Ике авыл арасы? Әйе. Безгә кая барасы дисең? Ерак түгел арасы безгә. Әйе. Укытучы эшең турында да сөйләп кит әле. Менә бер ел эшләдем инде. Беренче уку елы. Кайда эшлисең? Казанда? Әйе, 116-нчы лицей, менә Островскийда. Шунда физик тәрбия белемен бирәм балаларга. Ничексең хәзерге балалар спортка ничек аларның теләге бармы шөгыльләнергә? Хәзер балаларны спортка теге ничек дип әйтим, тартып китерү бик кыен. Бөтенесе дә ниндидер авыруга сабышкан, берсендә шөгыльләнәсе килмәй, күбесе телефонда утыра дип әйтик инде. Кызыксындыру менә инде өлкән укытучыларга бигрәк тә генә авыр инде. Без яшьрәк булгач, безне әзрәк теге ничек дип әйтим, кызыгыбрак тыңлыйлар әле. Но хәзер инде балалар безнең шикелле элеккечә түгел дип әйтсәм дә була. Илфир, менә балаларны синнән нидер киңәш ишетәсе килә барыбер, име спортка тарту, кызыксындыру чаралары ниндирәк бар? Иң мөһиме балаларны көчләп бер ниндидәген кружокларга ниләргә апара кирәк түгел. Иң беренче аны кызыксындырырга, анда берәр нинди уенны карап кайтырга, или анда гимнастикагамы, йөзүгәме менә бер апарып кайтырга, менә кайсы ошый, кайсы күңеле ята, ул бит инде баладан сизелә, ул аны сораштыра башлый, нитә башлый. Менә иң мөһиме бала үзе сайласын инде. Иң мөһиме теге, ул 5-6 яшьтә бит инде ул үзе белеп тә бетермәскә мөмкин, нәрсә кирәк аңа. Шул 1-2 елдан соң аннары күренә башлый инде, кайда ничек аның теге сәләте бар. Ну, спортка инде, физкультурага баланы бирергә кирәктер дип уйлыйм. Менә хатының белән, тормыш иптәшең Альбина белән сез дуэт буларак чыгыш ясыйсыз, безнең хит-парадта да катнашасыз. Әйдә Альбин турында да сөйләшик әле. Альбина нинди кеше ул, нинди хатын ул, нинди хуҗабикә иде? Альбина ул бик әйбәт хатын, бик яхшы әни. Минем өчен инде ул бик якын дус тагын, минем тормыш иптәшем, ярдәмчем, ул минем теге ничек дип әйтим, бөтен башлангычларымда дагы поддержать дип әйтик инде, ярдәм итеп тора, бөтен эшемдә хуплый, менә әйтеп киттегез, теге мин төрле җирдә үземне сынап карыйм, төрле җирдә эшлим дигәндәй, өйдә теге күп вакытта кайтта кермим дисәң була инде, тик ул түзә, тавыш чыгармый дисәк дә була, Аллага шөкер, менә дус яшибез. Икегездә бер Казанда кайнанга шулайдыр инде ул, әйе? Әйе, шулайдыр, наверное. Аның дагы режим шундыйрак, гел теге бысына өлгерә, тегесенә өлгерә, мин дә инде шулай тырышам, менә икебез бер-беребезне шуңа күрә аңлап, шулай яшибез инде, Аллага шөкер. Алып баручы эшчәнлегеңә дә тукталып китик. Алып бару эше белән кайчан шөгыльләнәсең син шундый тыгыз тормыш дулкынында? Алып баручы буларак инде мин 4 ел элек башлап җибәрдем бу эшне.
тормыш иптәшем белән танышкач инде, теге бик күп сөйләшәйдем яшь чакта инде. Ул миңа әйтте инде син барыбер гел бата-бата киләсең, әйдә бу теге сөйләшүеңне кирәклерәк җиргә кертеп җибәреп карыйк мәллә соң дип әйтте дә инде киңәш биреп, бер апамның юбилеен алып барып карадым да, ничектер ошап китте. Шуннан менә тандем буларак инде Альбина белән бергә эшли башладык. Син алып барасың, ул җырлый, шулаймы? Әйе. Хәзер инде менә әкрен генә мине дә генчаларга өйрәтә башлады менә. Бергә дуэт буларак инде җырлыйбыз. Бик әйбәт килеп чыккан сезнең дуэтыгыз. Уңышлар телибез. Илфир, хәзер синең өчен блиц сораштыру әзерләдек. Әзер булсаң башлыйбыз. Әйдәгез. Морозов яки Зарипов? Морозов. Самолет яки поезд? Самолет. Синең өчен илһам чыганагы ул? Кызым һәм тормыш иптәшем. Балаңның яраткан ризыгы? Кыяр ярата бик кат. Йоклыйсы килсә, мин? Мин йоклыйсы килсәм, Әйе. Нишлисең? кремдә ятам. Теләсә кайсы вакытта? Әйе, йокы килгәндә лучше минемчә 5 минут шәрәм итеп алырга. Чем теге менә үнсез, нисез йөргәнче 5 минут әзгән ял итеп алсаң, ул әйбәтрәк. Менә даже Криштиану Роналдудагы көненә 7-8 тапкыр йоклап ала. Менә андый йокы ул кыска вакыттагы йокы дип атала инде. Үзенең исеме дә бар. Мен хәзер генә әйтә алмыйм. Но менә андый йокы ул бик булыша организмга, ял иттереп алырга. Рәхмәт, Илфир, кызыклы әңгәмәң өчен. Хәзер синнән теләкләр ишетәсебез килә. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен беренчедән. Һәм инде телисем килә Мәйдан каналына, яңадан яңарышлар, уңышлар, менә ничек гөрләп эшләп киләсез, шулай кәчтәрәгән эшләргә. Һәм дә инде безнең яраткан тамашачыларыбызга бары тик саулык, сәламәтлек теләп каласыбыз килә. Һәм син минем бәхетем клипы өчен тавыш бирергә онытмагыз, шулай бит? Әйе. Клипка күчәбез. Мин сине очраттым төшемдән, очраттым һәм кысып яраттым, сөюгә терелгән төш белән, сызылып кояшлы таң аттым. Сагынып зарыгып өзелеп, ялварып сыраган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Сагынып зарыгып өзелеп, ялварып сыраган язмыштан, син икән ул минем бәхетем, аралап алучы сагыштан. Seni izledim aylardan, sen özün ay kızı sılıvam. Yaratıp min seni duymamam, zor vakit mineke buluvam. Min seni ağırlık kitirmem, yaratıp jonatıp yaşarmen. Sen benim kıymetli bir canım, kadirlim deyip günette şermen. Min sana ağırlık kitirmem, yaratıp jonatıp yaşarmen. Sen benim kıymetli bir canım, kadirlim deyip günette şermen. Bäxetli taňlarym, sen menem hoş isli ýazlarym, sen menem bäxetim, rahatim, tik sena iň tatly ýazlarym.
Saklarman saklarman yapmamın Sina dip nur şeşken köngülüm Sen meni min yaktı iň tatlı Iň aziz birden bir süýüwüm Yaklarman saklarman yapmamın Sina dip nur şeşken köngülüm Sen meni min yaktı iň tatlı Iň aziz birden bir süýüwüm Sen meni min yaktı iň tatlı Iň aziz birden bir süýüwüm Iň aziz birden bir süýüwüm Рәфис Кәлимуллин соңгы вакытта миңа күпләр акыл өйрәтә башлады ди. Имеш үзе бер җырчыга, ә җырлары икенче бер артистныкына охшаган. Пушкинга охшатсалар да ярый. Концертка гына килсеннәр, бәйрәмнәренә генә чакыртсыннар ди. Уен көлке белән бергә Рәфис Кәлимуллин. Yanlarında yeri idem üzüm Terle sebep tapıp yoktan da Esinlikler göremedin şulu mini Alıştırıp koydun yatlarına Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Bazerinde nige kirek mina Siyem sine deyip eytüü Mina da bit ağır boldı başta Qaytar deyip sine kötüü Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Düşlerime gelip kereme büten Yaralangan canlı yarsıtı Siyutun min söndüredim küpten Bulmayanı kiri kabızı Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Düşlerime gelip keresin de Nige haman isket düşersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin Min unuttum indi küptelisine Belki sen de şulay itersin
Татарстанның халық артисты Резидә Шәрәфиева кышка файдалы үләннәр җыеп киптерә икән. Әни белән тукран-баш, бака яфрагы, чәчәге һәм бөресе белән бергә җир җиләген җыеп киптерергә куйдык ди җырчы. Булай булгач кыш көне үләнле чәй эчәргә Резидә Шәрәфиевага барачакбыз дуслар. Тішің барда тішілер, күшің барда ішілер, шатлана біл туған әр күнге. Яшілік бекті зуза, киген күлмек туза, кері қайта болмай өткенеге. Birle bil hiske tuya bilme hiçte, yaratılan kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, alıgay bargan meldede. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, alıgay bargan meldede. Ömür uzadime, başlarını ime, alı terek girek kimge de. Şeşlerge şalkuna, maturluklar una, mehabbetle kalık ömürge. Birle bil hiske tuya bilme hiçte, yaratılan kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, alıgay bargan meldede. Tişin barda tişler, kışın barda işler, şatlana bil tuğan her günge. Yaşlık bikti zuza, kigen külmek tuza, mehabbetle kalık ömürge. Birle bil hiske tuya bilme hiçte, yarattığın kalsın yürekte. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, alıgay bargan meldede. Sürülmesin uşak, soğunmasın kuşak, alıgay bargan meldede. Alıgay bargan meldede. Tişin barda tişle, küşün barda işle, şatlana bil tuğan her günde. Ринас Шихапов үй салу белән шөгыльләнә. Тик кызганыч, төзелеш эшләре вакытында Ринас ялгыш билен кузгаткан. Күңелсез хәл әлбәттә. Ринасның тиз арада сәламәтләнүен теләп калабыз. Keylerinin güleş yüzlerinde ol sultan nurları şağıla
tağlarım deyip ündəşüyor şişme jırı bulup oğular Önegeylerinin kadrin bilip yaşayıp Önegeylerinin kadri kalmasın Önegeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Önegeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Keylerinin uzun dalınları Dolgun jiller ise şoyqalar Şeşlerini de talir demkeleri Sihri mumlu güler şıvarar Kadrin bilip yaşayıp Önegeylerinin kadri kalmasın Önegeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Hasretlerden uksi Kaynar göz yaşları donmasın Bala koyun halin nişik deyip Yürekleri erinip yanmasın Kadrin bilip yaşayıp Önegeylerinin kadri kalmasın Önegeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Önegeylerge uzun ömür dilik Ok bəxtlər birge otlasın Ok bəxtlər birge otlasın Nihayet bu mizgiller kilip җитте. Nihayet min layıqlı hitның июль айы җиңүчесен игълан итәргә әзер. 4 атна дәвамында барган кызу көрәштә Ринас Шихаповның әнкәйләргә җыры абсолют хит булды. Ринасын чын күңелдән котлыйбыз, киләчәктә тагын да зуррак уңышлар телибез. Ә мин тапшыруның мөхәррире Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат коллективы сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз, дуслар. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.